Хәтерләсәң, без синең белән бер болай торакта яшәдек. Мин сиңа карата җавапсыз мәхәббәт утында яндым. Ә син берәүне дә үзеңә якын китермәдең. Сораша торгач, өзелеп сөйгән ярым барлыгын ишетеп белдем. Тәмам өметемне өздем дигәндә генә синең белән шушы хәл килеп чыкты. Хәтерлисеңме? Хастаханәдә аңа килгәч, миннән син кем дип сорадың? Хатының күземне йоммыйча да хатының дип җавап бирдем. Мин шуңа ышандыммы? Әйе, чөнки син бер нәрсә дә хәтерләми идең бит. Ә мин шуннан файдаландым. Начар хатын булмадым бит, Илшат. Гомерем буе сиңа тугрылык саклап яшәдем. Шул гомердән бирле син миңа шуны әйтмәдеңме? Минем бер туганым да, минем бер кеше дә эзләмәдеме? Минем бер туганым да юкмы? Әтиең килде. Тасвирлап күрсәтү буенча син эзләвен аңладым. Син өңне күмәргә кайтырга тиеш булгансың. Тик алар көтеп ала алмаганнар. Әтине мин эзләгәнен каян белдең? Килмәдең миңа. Аның кулында синең фоторәсемең бар иде. Хәт исемем булса да үземнекеме соң минем?